أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تغسر ربي تمم بالخير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قردشلر Аллах Тәгаләнең сәламе, рахматы һәм бәрәкәтләре булсын һәр барчаларыбызга да. Аллаһ Тәгалә нинди изге теләкләр, мурад максатлар белән килсәк шушы мәчетләргә, шуларга ирешергә насыйп итсен. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләдән безгә бирелгән зур куанычлы көнебез, шушы гаит көннәре, ураза гаитләре килеп җитте. Мөхтәрәм кардәшләр, сезгә мәгълүм булганча, ислам динендә ике генә бәйрәм бар. Ураза гаите һәм Корбан гаите. Калган бәйрәмнәрне кеше үзе уйлап таба, үзе чыгарган һәм кызганычка каршы аның кайберләрен кешеләр шушы дини бәйрәмнәргә караганда да зуррак итеп бәйрәм итәләр. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, шушы ике гаиттә алган әҗерне алар ала алмыйлар, нинди генә бәйрәмнәрне бәйрәм итсәләр дә. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә гаит көнен, Корбан гаите булсын, ураза гаите булсын, безгә әлбәттә ул аны болай гына бирмәгән. Шушы бәйрәм итегез, ашагыз, эчегез генә димәгән. Бәлки гаитнең шушы көннәрендә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен дә салган. Ягъни шушы көннәрдә Аллаһ Тәгалә безгә якынрак башка көннәргә караганда. Һәм шуның өчен дә шушы көннәрне әлбәттә без гыйбадәттә үткәрергә тырышабыз. Һәм иң беренче булган гыйбадәтебез дә бу көндә кояш чыгу белән без гаит намазы укыйбыз. Бәйрәм намазы. Гаит намазы димәк бәйрәм намазы дип атала. Бәйрәмебезнең башы ул да булса гыйбадәт, намаз белән башлана. Чөнки безнең өчен гыйбадәт ул үзе бер бәйрәм булып тора. Намаз уку шатлык, ураза тоту шатлык. Ни өчен шатлык, мөхтәрәм кардәшләр? Бу күңелгә ял, сихәт кенә биреп калмый, кыямәт көнендә безне бәхетле итүче, мәңгелек йортыбызда безгә йорт китерүче, һәм дә ки Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен китерүче әйбер ул гыйбадәт. Кызганычка каршы, күп кеше гыйбадәтнең ләззәтен, әһәмиятен әле белеп бетермиләр. Без көн сайын эшкә йөрибез. Эштән акча алыр өчен шулай бит. Ләкин Аллаһ Тәгаләдән савап алыр өчен көн сайын намаз укырга әле без өлгермибез. Күңелебез аңа барып җитмәгән, шулай бит. Чөнки акчаны без бүген тотып карый алабыз. Аллаһ Тәгаләнең савабын, әҗрен тотып карый алмагачтын, ул безгә ярак кебек тоела. Дөрестлектә ул бик якын. Якын нинди мәгънәсендә? Бүген дөньядан китеп барсаң, синең тоткан әйбәрең бөтенесе кала. Менә теге әле тотып карый алмаган савапларың тегендә сине көтеп торырга мөмкин. Мөмкин көтеп тормаска да, өлгермәскә дә мөмкинсең. Мөхтәрәм кардәшләр, гомеребезнең нинди кыска икәнен әле генә шушы 11 майда булган фаҗига безгә күрсәтте. Яшь балалар шулай бит, яшәргә тиешле балалар. Әмма Аллаһ Тәгалә башка төрле хәл иткән. Аларның гомерләре шушы вакытта эзләргә тиешле булган. Ризыклары беткән, сулысы һавалары беткән. Әгәр дә бу усул белән китмәсәләр, башка усул белән китерләр иде. Монда без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Бу Аллаһ Тәгаләнең инде тәкъдире. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, фаҗигали китсәләр дә безгә дә монда үзенә күрә бер дәресебез бар. Аллаһ Тәгалә безгә әйтеп тора шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән хадисе бар. Җәбраил галәйһиссәлам килеп әйтә аңа: "И Мөхәммәд, кемне телисең шуны ярат, барыбер син аның белән аерыласың" ди. Без бу дөньяда кемне яратабыз? Үзебездән дә артык итеп. Балаларны шулай, балаларыбызны. Димәк, безгә инде кисәтеп куйганнар.
Кемне телисең ярат, балаларыңны ярат, хатыныңны, иреңне ярат, әтиәнеңне ярат. Барыбер син алар белән аерыласың диделәр безгә. Шуңа күрә бер караганда без буларны беләбез, буларга ләкин без әзер түгелбез. Шуның өчен дә безгә дә бер гыйбрәт, бер дәрес булып тора. Аллаһы Тәгалә димәк, аерырга мөмкин безне яраткан кешеләребездән, һәм аның вакыты юк. Билгеләнгән көне юк. Һәр беребезнең дә фаҗига аяк астында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, адәм баласындай 99 төрле бәла каза көтә гомерендә ди. Шушы 99 бәла казадан исән сау чыкса, картаеп үлә ди. Әгәр кеше 100 ел яши икән, ел сайын ул үләргә мөмкин. Ел сайын аны бер үтерә торган хәл көтеп тора. Ләкин кемдер саклап кала. Фәрештә саклап кала. Кемнеңдер догасы саклап кала шулай. Ләкин елна кимендә бер тапкыр ул шушы үлә торган хәлгә очрый икән. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде без үзебезнең гомеребезнең шулай бит ваемсызланып, мәңгегә бирелгән дип уйларга кирәк түгел. Һәм мәңгелек кыйммәтләребезне, байлыкларыбызны инде бүген үк әлбәттә эшләп калсак дөрес булыр иде. Рамазан гаете алдындагы кичә җитсә ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһы Тәгалә җир йөзенә, илләргә, шәһәрләргә фәрештәләрен җибәрә икән. Хәзерге вакытта җир йөзе тулы фәрештә. Алар безгә күренмиләр. Алар нишлиләр? Аларга әйтелә: "И Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям уммәте, Аллаһы Тәгалә хузурына гаеткә җыелыр өчен чыгыгыз" диелә. Шушы фәрештәләр кешеләргә мөрәҗәгать итәләр. Килегез гаеткәләргә дип чакыралар аларны. Алар һәрбер урамның почмагында башында торалар. Кешеләрне гает намазына чакыралар. Аларны бөтен җиһан ишетә. Кеше белән җин генә ишетми икән. Хәтта хайваннар да ишетәләр аларны. Алар әйтерләр икән: "Аллаһы Тәгалә сезгә әҗр-саваплар бирер, гөнаһларыгызны кичерер" дияләр. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтер: "Мин аларга Рамазан уразасын фарыз кылдым" дияр. Фәрештәләргә әйтә. Алар бу фарызны үтәделәр ди. Минем йортларымны, мәчетләремне, китабымны, Коръәнне укып җанландырдылар ди. Шушы Рамазан аенда без 20 рикъат таравих намазлары укыдык. Коръәннәр укыдык, мәчетләрдә мәчет гөрләп торды шулай, күргәнегезчә. Кай вакытта кеше әз була торган мәчетләр дә гөрләп торды Рамазан аенда. Закат чыгардылар ди, Аллаһ Тәгалә әйтәләр, шушы көннәрдә, шушы айларда ди. Закатларын бирделәр ди. Чөнки Аллаһка шөкер, закат дигән төшенчәне дә хәзер күп кеше белә башлады. Хәзер исә мин аларга ди якынрак булыр өчен җиналдылар ди. Ягъни намазга җиналдылар Аллаһ Тәгаләгә якынрак булыр өчен ди. И фәрештәләрем ди. Аллаһ Тәгалә сорый: "Әгәр кеше берәр вазифасын еген үтәсә, аңа нәрсә булыр ди?" Фәрештәләр әйтерләр: "Һич киметмичә муафиq камил түләү әҗр булыр" ди. Ягъни эшләренә күрә тиешле әҗрен, хезмәт хакын алырга тиешләр кешеләр ди. Аллаһы Тәгалә фәрештәләргә әйтә: "Мин фарыз кылган уразаны ди, ылылаган һәм минем ризалыгымны казаныр өчен ураза тоткан барча кешеләрне мин гафу итәм" ди. Һәм аларга җәннәткә керүне насыйп итәм ди. Менә бу безнең мөхтәрәм кардәшләр хакыбыз булды. Уразаларыбызның, намазларыбызның хакы гөнаһларыбыз кичерелү булды. Амнистия. Безнең тел белән әйткәндә, Аллаһы Тәгалә безгә вәгъдә иткән җәннәтләрен бирә. Җәннәттә нәрсә? Җәннәттә бөтен нәрсә. Анда синең йортың да, анда синең малың, ризыгың да, бөтенесе дә. Гөнаһларыбыз кичерелү әлбәттә ул зур дәрәҗә. Бүгенге көндә сиңа әйтсәләр, 50 миллион бурычың бар дисәләр. Шулай бит. Син берәрсә эшли алмыйсың. Машина сатып аласың. Арест. Ял итәргә бармакчы буласың. Чыгармыйлар. Картаңа акча килеп төшә. Арест. Син үз-үзеңгә хуҗа түгел. Әмма
Әгәр дә сиңа әйтсәләр, буны гафу итәбез. Бетте. Тормышыңны яңадан башлыйсың. Кеше куана шулай. Инде ул акчаны алган, кулланган, хәзер кире кайтарасы юк. Менә шулай кешеләрнең, мөхтәрәм кардәшләр, гынахлары кичерелә, кеше чистарынып кала. Шушы Рамазан айы хөрмәтенә ди. Аллаһ Тәгалә безгә моны вәгъдә итә. Соңыннан Аллаһ Тәгалә әйтер икән: "И бәндәләрем" ди. Мөнәҗәгать итә кешеләргә. Сорагыз миннән ди. Теләгән әйберегезне сорагыз ди, мин бирүче ди. Кыдрәтем һәм биеклегем белән ант итәм ди. Мин сезнең үтенечегезне кире какмам ди. Аллаһ Тәгалә ант итә. Шуңа күрә бу бәйрәм көндәрендә кылган дугалар, алар аеруча кабул булалар. Менә элек безнең ата-бабаларның шундый сүзләре бар иде. Кич кырын теләсәң нәрсә сөйләмә. Шулай бит. Бәйрәм алдыннан теләсәң нәрсә сөйләшеп утырма. Нәрсәгә? Чөнки һәрбер сүзең синең дуга булып барырга мөмкин. Шуңа күрә гел яхшы сөйләп, яхшы уйлар уйлап, яхшы дугалар кылырга кирәк. Аллаһ Тәгалә әзер шундук кабул итәргә. Нәрсә телисез, шуны сорарга була. Нинди ихтыяҗлар бар? Бу форсатны файдаланып калыгыз, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки кай вакытта дөнья белән мавыгып, дуга кылырга онытып җибәрәбез. Ә бит күп безнең мәшәкатьләребезне шушы бер дуга хәл итәргә мөмкин. Нәрсә сине хәзер борчый? Нәрсә кирәк сиңа? Җитмидер бәлки, байлыгың җитмидер, малың җитмидер, сәламәтлегең җитмидер, шулай бит. Аллаһ Тәгалә ант итәм ди, мин сезгә моны бирәчәкмен ди, хәл итәм ихтыяҗларыгызны ди. Сез миннән риза булыгыз ди, мин сездән риза булырмын ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгаләдән риза булу нәрсә дигән сүз ул? Аның кушканнарын үтәү, аның хөкеменә риза булу. Нинди генә хәлдә булсак та, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылу ди. Аннан соң тагын бер тавыш әйтер ди: "Иләрегезгә кайтыгыз, и Мөхәммәд өммәтенең бәндәләре, һәм белегез, сезнең гынахларыгызны Аллаһ Тәгалә кичерде һәм изге гамәлгә әйләндерде" диләр. Ягъни, шушы бәйрәмнән соң без чыккан вакытта урамга без инде икенче кеше булып чыгабыз. Әлхәмдүлилләh, иншааллах. Икенче кеше булып чыгабыз, чистарынып, шулай гынахларыбыз кичерелеп. Шуның өчен дә бу бәйрәмнәребез, мөхтәрәм кардәшләр, башка бер бәйрәмгә дә ошамаган. Берәр туйга барсаң, син ничек чыгасың аннан? Акчасыз чыгасың, исерек. Шулай бит. Әле анда ошаганмы, юкмы сиңа? Чыккач табагың туйганмы, юкмы синең? Под вопросом. Шулай бит. Берәрсе белән сугышып талсаң әле. Ягъни, ул бәйрәмнән нәрсә белән чыкканыңны син үзең дә белмисең. Ә менә шушы гаит көннәреннән, гаит намазларыннан чыккан вакытта син инде икенче кеше булып, мәгъфур, гынахларың кечерелгән булып чыгасың диелә. Икенче бер риваяттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Дәреслектә ди фәрештәләр һәм бөтен мәхлуклар да ди Рамазан аеның китүенә кайгырып еларлар" ди. Без күрмибез аларны. Фәрештәләр, бөтен мәхлук, хәтта хайван, җир, таш, сулар да, таулар да кайгырып елыйлар икән Рамазан аеның китүенә. Чөнки Рамазан айы, без вагазларда сөйләгән идек, шулай бит, бөтен җиһанга үзгәреш алып килә торган ай ул. Без сизмибез аны. Һәм шуңа күрә кайгыра җиһан. Аллаһның рәхмәте төшә җиһанга шушы ай вакытында. Һәм шуның өчен дә барысы да кайгырып еларлар ди Рамазан айы киткән вакытта ди. Бу айда чөнки әҗр савап күбрәк бирелә. Аны да без чагыштырып әйткән идек, шулай. Әйтик, 70 тапкыр әҗр савап күбрәк бирелә. Сиңа әйтәләр икән, бу айда синең зарплатаң 10 мең, ә икенче айда 700 мең була дисәләр, без ул айның бетмәвен теләр идек, шулай. Гел шушы ай булып торса иде. Гел менә шулай 700 мең килеп торса иде дип без хыялланыр идек, шулай. Ә эш шулык. Эше шулык. Эшең артмый. Бездә бит гадәттә эшне арттыралар да зарплатаны киметәләр. Ә монда эш артмый, эше шулык. Әмма әҗре артыграк була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның өчен дә
җиһан әлбәттә кайгыра икән. Белгәнебезчә, ураза тоткан кешенең авызыннан килгән ис ул зәгъфуран, исле майлар исе белән бер рәттән Аллаһ Тәгалә каршында ди. Әлбәттә, ул бәлки кешеләргә тәмле ис булып сизелмидер. Бигрәк тә коллективта эшләгән вакытта. Әмма, әлхамдулилла, Аллаһ Тәгалә каршынданың исе бик әйбәт ди. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без инде онытмаска тиешбез менә шушы Рамазан аебызның дәрәҗәсен, Рамазан аебызның кыйммәтен, аның безгә алып килгән бүләкләрен. Без инде шулай ук онытмаска тиешбез мөселман кешесенең бәйрәмнәре нидән гыйбарәт. Безнең бәйрәмебез, мөхтәрәм кардәшләр, ул әлеге дә баягы күңел ачу гына түгел. Безнең өчен зур бәйрәм икән, әгәр безнең көнебез гөнаһсыз үтсә. Көнең гөнаһсыз үтсә, шул бәйрәм сиңа ди. Безнең өчен бәйрәм икән, әгәр дә күңелебездә иман нуры китмәсә. Әгәр дә без дөньядан шушы киткән вакытта иман белән китә торган булсак, шайтан мәкреннән котылсак, бу безнең өчен бәйрәм. Сират күперен уңышлы чыксак, бу безнең өчен бәйрәм, мөхтәрәм кардәшләр. Тамух газабыннан котылсак, Тамухның зыбаниларыннан, газап фәрештәләреннән котылсак, бу безнең өчен бәйрәм. Аллаһы Тәгаләнең йөзен күрсәк, бу безнең өчен бәйрәм. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, чын бәйрәмнәребезнең нәрсә икәнен безгә онытмаска кирәк. Нинди генә шулай бит хәлдә булсак та, әлбәттә иман байлыгыбыз, иман халәтебез ул беренчел булып калырга тиеш безнең. Мөхтәрәм кардәшләр, инде иншааллаһ русчада шулай бит сөйләп алыйк. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы празднуем один из наших двух праздников. Это Ураза Байрам, Гид аль-Фитр. Наш этот праздник был омрачен трагедией, которая произошла у нас в Казани. Для Казани это неестественные события, потому что обычно у нас жизнь протекает спокойно, мирно, но не обошлось вот в этом году без таких трагических событий, особенно в месяц Рамазан. В конце месяца Рамазан произошли такие вещи. Дорогие друзья, если бы в начале Рамазана это произошло, то в течение месяца мы как-то бы уже отошли. Но это произошло именно в конце и именно в тот период, когда мы празднуем конец Рамазана. И поэтому были приняты траурные меры. Мы свои некоторые праздники отменили по городу, мусульмане имеется в виду, в солидарность с этим событием. Потому что, дорогие друзья, и для нас это тоже трагедия. Потому что умерли в основном, погибли мусульмане и дети мусульман. То есть, конечно, смерть любого человека – это трагедия. Но здесь еще больше омрачает эту трагедию то, что умерли дети мусульман, мусульмане. Конечно же, верующему человеку пережить такие вещи проще и легче. Я не скажу, что совсем хорошо, но проще и легче все равно. Вера помогает в таких случаях. При утрате вера помогает, потому что Аллах Та'аля нам обещает, что мы получим за это награду. Тем более, когда мы теряем своих детей. И также, дорогие друзья, мы не можем взять и убрать эту боль из сердец родственников погибших. Была бы наша воля, мы бы просто вот так взяли бы и убрали. Никому это не под силу. Никому. Потому как дело сердца принадлежит только Аллаху. Только Аллах Та'аля может облегчить страдания людей или наоборот дать страдания сердечные. Только в его это руках.
Что бы вы ни сказали, эти просто слова. Но мы можем делать дуа. Просить Аллаха об облегчении. Это поможет. Подойти и сказать что-либо – это одно дело. Но делать дуа – вот это самое действенное, что мы можем делать для родственников этих людей, этих детей. Поэтому, дорогие друзья, пусть Аллах Тааля облегчит им их состояние. Пусть Аллах Тааля приблизит их к Аллаху, к Его милости, к Его награде. И пусть даже через такую трагедию. Дорогие друзья, к сожалению, наш мир, он так устроен. Как ты ни живи, все равно эта трагедия, такие страдания, они в этой жизни будут всегда. Потому что законы этой жизни таковы. Счастья абсолютного в этом мире не будет. И полагаться наивно, что мы обретем счастье, это глупо. Даже когда мы думаем, у нас всегда же вот в голове есть такая мысль. Вот сейчас отмучаюсь, потом будет хорошо. Нет, в этой жизни так не будет. Отмучаешься, будет хорошо. Потом опять мучение. Потом опять хорошо, потом опять мучение. Такого не будет, чтобы у тебя вот сейчас ты отмучился, и потом все идеально, ты хорошо живешь. В конце этой жизни нас всех ждет одно разочарование. Самое большое разочарование – это какое? Это смерть. Любого из нас это ждет. Но вот эта психология «отмучаюсь, потом будет хорошо» – она правильная психология. Это правильная мысль. Но здесь это связано не в одном мире, а с двумя мирами. Отмучаюсь в этой жизни, но там будет хорошо. Вот это надо так понимать. То есть это хорошо, которое мы ожидаем, будет не в этом мире. А это хорошо, оно будет в том мире в ахирате. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, кто много смеется в этой жизни, там будет плакать. Кто много плачет в этой жизни, там будет смеяться. И мы должны понимать, дорогие друзья, если мы относимся легкомысленно к этой жизни, то там мы ничего не получим, как любая работа. А если мы серьезно будем относиться к этой жизни ответственно, соответственно, готовиться к загробной жизни, тогда, да, там мы будем отдыхать. Тогда там нам будет хорошо. Как сказано в суре Ясин, которую мы только что прочитали, да? Что мы будем галяль эраики янзурун. Мы будем лежать на перинах, на подушках и смотреть, наслаждаться. Ничего уже там делать не надо будет. Это же мечта наша в этом мире. Правильно? Поэтому мы строим беседку у себя дома, да? Там перина, все удобство там, да? Мы думаем, сейчас вот здесь лягу и буду отдыхать. За лето 2 раза, может, полежишь. За лето. Как только ты выходишь во двор, всегда надо что-то делать. За лето, может быть, вот 2 раза там можешь полежать. И то случайно. Поэтому только там нас ожидают эти награды. Аллах Тааля сказал Муса алейхиссалям: «О Муса, если тебе дано имущество, богатство, то не забывай, что за это надо будет отвечать». То есть расслабляться мы не можем никак. Если, говорит, тебе дано счастье в этом мире, то вспомни смерть, чтобы уравновесить это состояние. Потому что когда приходит счастье, кажется, что всегда так будет, ты расслабляешься и потом пропускаешь удар. А удар жизнь готовит, ждет только, да, чтобы нанести. Поэтому даже когда у тебя есть счастье, все хорошо, ты не можешь расслабляться. Если, говорит, пришла беда, Аллах Тааля говорит, то постоянно делай дуа. Беда уйдет, когда ты делаешь дуа. Это сила дуа, когда к нам приходит беда, таким образом мы побеждаем ее. Если, говорит, у тебя есть еда перед тобой,
говорит Аллах Тааля Муса, алейхиссалям, и ты собрался кушать, вспомни о тех, у кого этой еды нет, и накорми их. Нельзя просто бездумно сидеть и наслаждаться едой. Вспомни, говорит, о тех, у кого этой еды нет. Если, говорит, ты захочешь сделать грех, а у нас тоже бывают такие, да, мысли, совершить какой-то грех, вспомни, говорит, наказание ада. Если, говорит, ты заболел, дай садака. Болезни лечит садака. Мы с вами как-то проходили эту тему. И у нас подсознательно это живет. Когда кто-то заболевает, мы постоянно стараемся кому-то дать садака. Это лечит болезни. Если, говорит, ты богат, то поделись с друзьями и со знакомыми. Вот это, дорогие друзья, слова, которые сказал Аллах Тааля Муса, алейхиссалям, своему пророку. А мы знаем, что Муса, алейхиссалям, напрямую общался, разговаривал с Аллахом. Поэтому, естественно, мы прислушиваемся к этому разговору. Также, дорогие друзья, Дауду, алейхиссалям, было сказано: если, говорит, человек вспомнит обо мне, Аллах Тааля говорит, я вспомню о нем. Это у нас есть и в Коране. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, фадхкуруни адхкуркум. Вспомните меня, и я вспомню о вас. Это очень элементарно. Если ты говоришь, что Бог нас забыл, значит, ты забыл Бога. Иногда, например, вот опять-таки я возвращаюсь к этой трагедии, да, очень часто люди спрашивают, как Бог мог это допустить? Вот эту трагедию. Нет, это неправильный вопрос. Как ты допустил, что забыл Бога? Когда человек забывает Бога, происходят такие вещи в жизни. События. Трагедии. Происходят именно из-за этого. И ведь этот парень не зря назвал себя Богом. То есть, возможно, он хотел напомнить нам о Боге. Да, это бред сумасшедшего. Конечно, он не Бог. Но не зря же он сказал «Я Бог». Он же мог сказать «Я сатана». Он же мог сказать «Я Бэтмен», Человек-паук, да? «Я каратель вселенной». Он же мог сказать, он мог выбрать любое слово. Благо, интернет пестрит, и научные эти фантастические фильмы нас всему этому научили. Но он же сказал «Я Бог». Поэтому, возможно, как раз это и напоминание, что мы забыли Бога, и Бог о себе напоминает. Напоминает, конечно же, не убийством напоминает, а устами этого убийцы. Возможно, дорогие друзья, возможно, во всем есть мудрость. Не все в этом мире, ничего не делается без мудрости Всевышнего. Каждый раз мы должны об этом помнить. Но, к сожалению, человек таков, либо он уроки не берет, либо берет и забывает. Также Аллах Тааля говорит, кто будет мне поклоняться и подчиняться, говорит Аллах Тааля, у того я приму его поклонение. Кто меня будет любить, того тот меня признает. То есть Аллах Тааля говорит, кто будет меня любить, тот меня признает. А кто меня признает, будет ко мне стремиться. А кто ко мне будет стремиться, он захочет ко мне приблизиться. Вы понимаете этапы? Что это означает? Это означает, что если Бог есть в сердце, то есть Аллах у нас есть в сердце, как большинство из нас говорят, мы ищем Его, мы стремимся к Нему. Каким образом? Через религию. Если ты говоришь, что в сердце у тебя Аллах, а в делах и в словах нет Его, значит и там тоже нет. Аллах Тааля нам говорит, потому что одно из другого вытекает.
Также Аллах Тааля говорит, кто будет меня искать, найдет. Значит, кто не нашел Аллаха, тот просто не искал. Или не хочет искать. Также Аллах Тааля говорит, есть в раю такое дерево туба. Туба, это в хадисах приходит, туба, говорят, что это дерево в раю. Оно для кого? Оно для тех, кто не подчинился своим страстям и делал то, чем доволен Аллах Субханаху ва Тааля. Но кто будет делать поклонение и остерегаться грехов только для того, чтобы не войти в ад, этот человек будет считаться залимом. Почему? Потому что его поклонение, говорит Аллах Тааля, не ради меня, а из-за страха. Понимаете, о чем здесь говорится? То есть, если человек поклоняется, читает намаз только из-за страха перед адом, что его будут мучить, он не любит Аллаха. Он просто боится, что его замучают до смерти, или даже еще сильнее, да? Он просто этого боится. Поэтому Аллах Тааля говорит, значит, эти поклонения не для меня, говорит. Мы тоже для себя, дорогие друзья, должны это понять. Не надо мучить себя поклонениями, намазами и уразой. Это не мучение. Надо полюбить это. Надо наслаждаться этим. Потому что порой мусульмане мучают себя. Еле-еле читают намаз, быстро читают, чтобы быстрее от него избавиться. Им не нравится это дело, но они это делают. Почему? Потому что за это есть наказание. За то, что ты пропускаешь намаз, есть наказание. Только из-за этого делают. Не надо. Я не говорю, что не надо намаз читать. Читайте. А лучше поменяйте в себе это настроение. Полюбите. Все равно же делаете. Я в молодости, когда еще в школе учился, тоже читал намаз. Думал, как же это не хочется читать намаз, да? Тем более же еще молодой. Потому что, время тратишь как будто бы, да, на это. Тахарат надо брать. А все ребята там нормальные, отдыхают, с девчонками гуляют. А ты тут, сам понимаешь. И я потом в один момент сказал себе, я говорю, запомни, себе я говорю, запомни, ты все равно это будешь делать. Так лучше делай с удовольствием, чем вот так вот будешь мучить себя. И как будто переключился у меня в голове включатель. Я говорю, да, действительно же так. Потом в какой-то момент я быстро читал намаз. Быстро, тоже по молодости, быстро-быстро читаю. И потом я себя спрашиваю, а если ты в судный день окажешься перед Аллахом, и тебе скажут, например, тебе скажут, да? Ты так будешь стоять, ты не поймешь, в ад или в рай. Да? Ты скажешь, что? Но ты же так намаз читаешь. Правильно? Аминь. Ты же так читаешь намаз? У нас потому что, когда язык не шевелится, рот закрыт, у нас силы там, да, там скорость мгновенная. Иногда смотришь, как он успевает проговорить там, да, что-то. А если в судный день тебе так скажут, как неприятно тебе, правильно? Поэтому я думаю, я говорю, так не пойдет. Надо нормально говорить слова, чтобы вот этого ощущения не было. Ведь Аллах достоин, чтобы каждое слово четко говорили перед Ним. Неужели Он достоин, чтобы просто вот так вот пробормотать? Никто этого не достоин даже в этом мире. Поэтому, дорогие друзья, вот Аллах Та'аля и говорит, надо полюбить. И все. И тогда с удовольствием будешь совершать эти вещи. Потому что поклонение, хорошие дела – это как эликсир, это как мед, это как сладости. Они доставляют тебе удовольствие, но в отличие от сладостей это еще полезно. И когда ты будешь это принимать таким образом, ты сам будешь наслаждаться
и отрываться не захочешь. Поэтому сахабы, рады Аллаху анхум, они это понимали. Они это понимали, и их надо было заставлять любить этот мир, потому что они любили только ахират. Они говорили, нам нужен только ахират. И поэтому сахабы говорили, если бы было разрешено оскопление, то есть это кастрация, мы бы, говорит, это сделали, чтобы это не мешало нам поклоняться. Они их сами говорили. Ну, потому что, говорит, жениться надо там, туда-сюда, это проблема же. Он говорит, если бы было разрешено кастрация, вот мы бы это сделали, и все было бы хорошо. Они так думали. Они мечтали поклоняться всю жизнь. Кто-то вот мне сказал, что раньше татары от уразы умирали. Почему умирали? Вот летнее время же они входили в уразу, сахар. Точнее, а у нас же как такового ночи же нет. Один раз кушали, у нас все время сахар получается там. То есть, точнее, все время ифтар. Сахара нет. Я не думаю, смотрели на все это и умирали с голоду, потому что не знали, когда сахар делать, когда ифтар делать. И они предпочитали умирать с голоду от уразы, чем там не знать и без уразы там, например, жить в этом мире. И поэтому потом уже ученые дали фетву, что вот в летнее время переходим на другое время и по другому времени держим уразу. Вот как сейчас у нас произошло. Нас это сейчас мало волнует. Нам сказали там, да. Мы наоборот там, когда же нам скажут, что вообще не держать уразу, да? Была бы такая фетва, да? Никто переживать даже не будет, ни один мусульманин. Я, к сожалению, так думаю. Альхамдулилля, дорогие друзья, что мы уже растем, уровень растет. И мы видим, что многие, альхамдулилля, действительно любят поклоняться. Любят и уразу, любят и намазы. С удовольствием посещали мечети. Вот в этом году у нас даже больше всего было таравих читающих ребят, которые, в отличие от прошлого года, было больше, альхамдулилля. Я веду счет, так что это не думайте. Каждый человек у меня записан. Да. В прошлом году не было, это понятно, да. Поэтому каждый у меня записан. Если на следующий год не придете, это вычеркну из списков просто. Все потом пеняйте на себя. А другим хазратам скажу, чтобы вас туда не вносили в список. Пропавшие будете потом. Между мирами, там, между мечетями будете ходить. Вот. Поэтому, альхамдулилля. Огромное спасибо тем, кто читал намаз, гаид намазы, таравых намазы, держал с нами уразу. Огромное спасибо тем, кто приходил сюда на ифтары. Еще большее спасибо тем, кто проводил эти ифтары. Правильно? Потому что, альхамдулилля, было много помогающих, но руководители вот этого комплекса, они, конечно, старались. Даже если тех людей не было, кто хотел провести ифтар, они их находили. Они находили их болевые точки и давили на них. И говорили, надо, ребята, да, провести ифтар. Потому что каждый день 250 человек кормить это вам не просто так, как говорится, да. С деньгами надо расставаться легко, но расстаются тяжело пока, да, некоторые люди. Поэтому, альхамдулилля, получилось. Получилось, альхамдулилля. Потому что Аллах Та'аля помогает. Ты же делаешь хорошее дело ради довольства Аллаха. Поэтому, альхамдулилля, Аллах Та'аля помогает. Иншаллах, дай Аллах, чтобы такие мероприятия, такие праздники у нас не были последними, дорогие друзья. Чтобы и в будущем мы действительно стояли вместе на одном ряду в намазе. Чтобы вместе встречались на таких мероприятиях хороших, как ифтары там и так далее, да. Ну, естественно, чтобы мы были друг другу советчиками хорошими и защитниками в этом мире и в ахирате. Это очень большое дело, дорогие друзья, когда в судный день два человека будут защищать друг друга, а не обвинять.
те, которые дружили в этом мире из-за плохих вещей, то есть они друг другу плохие вещи советовали, они в ахирате будут друг другу обвинять и говорить: это он меня научил. А мусульмане, наоборот, будут защищать друг друга. Скажут: о Аллах, если я войду в рай, дай и ему войти. Вот таким вот образом, чтобы мы, иншаллах, защищали друг друга в ахирате. Дай нам Аллах. Аминь.